Biz жыйылдык центральный менә бу спортивный залга апаста. Үткәрәбез бадминтон традиционный 4-нче мәртәбә үткәрәбез в честь погибших ребят в СВО. Моны оештыручылар без ветеран десантниклар, Апас районының ветеран десантниклары. Катнашалар монда 4 төрдә була, катнашалар мәктәп балалары, кызлар, җегетләр, организациялар, кызлар, җегетләр, личниклар, кызлар, җегетләр һәм ветераннар 50+. Бер ир кеше, бер хатын кыз. Бу инде безнең әйтеп үткәнемчә 4-нче мәртәбә. Бу ел үткәрәбез. Организациялар килде, мәктәпләр килде, мәктәп балалары. Организациялар аграрный колледждан бар, Каратун мәктәпләре, Биш мәктәбе, Апас мәктәбе. Аннан соң без положениеларын җибәргән идек. Но бу елгысы елда шуты катнашучылар әзрәк. Монда катнаша полиция язылды, менә регистрация үтте. Элек больницаларда катнаша иде, МЧС катнаша иде. Белмим, шуты бу бүгенгесе көнне алар күренмиләр. Потому что уйлыйм мен, буада да соревнование бар, волейбол буенча. Безнең ярышка шунда киткәннәр дип уйлыйм. Менә киләсе елларга үткәргәндә, пожалуйста, шундый мөрәҗәгать белән чыгабыз инде. Булай да планёркага әйттек. Катнашсалар бик әйбәт булыр иде. Шөт күзе безнең җегетләр бит инде. Алар истәлеген бер искә алып, дога булып ирешсен иде аларга бу. Тизрәк сугышлар бетеп, үзебезнең җегетләребез яныбызга кайтсыннар ди, семьяларына. И бөтенесе җыелып, менә шунда исән-имин кайтып, тагы бер зур мероприятие үткәрергә язсын Ходаем.